КАМАЗ акционерлық жәмғиятында жәмәғәт транспортының яңа түрін водоробусны тәқдир иттілер. Автобусның тәжірибе үрнәгі водород двигателінде эшли. Ул экологияға зыян китермей, ягулык та азырақ тотыла. Шәһәрдә водоробустарны кайчан күреп булачак? Келесі репортажда. Водоробус бірінші метрларны тест режимында буш салон белән үтте. Сынау узгач, әлеге яңа транспорт шәһәр маршрутларына чыгарга тиеш. 26 килограмм тыгызландырылган водород сыйдырышлы 6 баллон бу автобуска ягулык салмыйча 12 сәгать йөрергә мөмкинлек бирә. КАМАЗ заводының яңа транспорты пассажирларны тавышсыз йөртә, әйләнә-тирә мохитка да зыян китермей. В электрохимическом генераторе происходит электрохимическая реакция. Электрохимик генераторда электрохимик реакция бара. Водород кислород белән кушыла. Шуннан соң су агызыла, салон җылытыла, түбәдәге батареялар зарядка ала. Водоробусның әлеге продуктлары бер системада әйләнешен дәвам итә. Ул елның теләсә кайсы вакытында эксплуатацияләү өчен яраклы. Экологиягә зыян китерми торган транспорт күп пассажирны сыйдыра. Барлыгы 80 урын, 33 утыргыч бар. Салонда кондиционер урнаштырылган. Шаллыда водоробусларны электробуслар базасында җыйганнар. Гади автобусларда иң мөһиме әйләнә-тирә мохитны саклау. Водоробус 10 тапкыр экологик яктан чистарак, әмма алар өчен аерым инфраструктура кирәк. Барыннан да элек зарядка станцияләре. Беренче водород автобусын Мәскәүдә 2022 елда сынап карарга җыеналар. Шул ук вакытта КАМАЗ йөк машинасы үрнәгендә сыный. Ул җәмәгать транспорты кебек якын киләчәктә шәһәр автопаркын яңартырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы.